Рәшид Вахапов фондының якын арада буласы чараларына багышланган матбугат конференциясы узды. Быел Вахапов фестиваленең 20-нче юбилей сезоны уңаеннан журналистлар белән очрашуда фонд директоры, продюсер Рифат Фаттахов чараларның үзенчәлекләре белән таныштырды. 18 сентябрьдә Вахапов фестиваленең 20-нче юбилей сезоны гала-концерт белән башланып китә. Монда яңа лауреатларны тәкъдим итү белән берлектән гран-при иясе дә билгеләнә. Чара Салих Сайдашев исемендәге зур дәүләт концертлар залында узды. Шулай ук 20-нче юбилей сезоны уңаеннан якын һәм ерак чит илләрдән кунаклар килүе фестиваль тамашасының Россия шәһәрләрендә, Башкортстан җирлегендә, Үзбәкстанда да үткәрелү турында әйтелде. Яңа татар җыры Шәрык базары фестивале, Ялла ансамбленең Татарстандагы гастрольләре, Рамил Курамшины искә алу кичәсе, фестиваль лауреатларының концерт тамашалары турында да аңлатмалар бирелде. Әйтергә җиңел, без 20-нче сезонга аяк атлыйбыз алда бирсә. Һәм без ул сезонны менә 18 сентябрьдә зур гала-концерт белән башлыйбыз. Ул гала-концертның төп максаты быелгы яшь башкаручылар конкурсы лауреатларын тәкъдим итү. Бу конкурста бик уңышлы үтте, һәм ул шуны күрсәтте. Безнең, Аллага шөкер, Татарда шәп яшь җырчылар бар.